Хәерле кич, милләт. Барыгызга да кичке сәламнәр. Рәсми рәвештә котлый һәм тәбрикли аласыз. 2024 елның 3 гыйнварында кичке сәгать 7-дә без өч бала атасы һәм анасы булдык. Әнисенә бик зур рәхмәт. Бик күркәм генә авырлыктагы 3 килолы кыз бала алып кайтты. Без инде бернинди гендер патилар да ясап тормадык. Һәм тагын шунысы кызык. Факт дип әйтик инде. Бүгенге көнгә кадәр баланың кем икәнлеген белми идек без җәмәгать. Бүген генә белдек. УЗИларның бөтенесендә дә әйтмәскә куштык. Менә бүген инде без хәзер икенче кыз әти-әнисе һәм өченче бала әти-әнисе. Барыгызга да зур рәхмәт. Артып торырга язсын.